Кызлар менән эшләү бик еңел булды, чөнки һәрбер кыз да матур итеп йырлай. Һәрберсен мин индивидуаль рәвештә тыңлап караным бит инде. Һәм без улар менән ике халык йырын һайланык. Бер алманы бишкә бүләйек дигән йыр һәм Ете кыз дигән йырды без өйрәнә башланык. Ә инде финалда без икенче бер йыр һайланык. Уны сер булып калган, үдегез ишетерһегез. Мин Эльвина Әхмәтова булам, Яңа каласыннан. Гран-прины Нефтекама каласында яланым. Был конкурста инде мин беренче тапкыр түгел, 2017 елда мин тамашасы һөюе номинацияны яуланым. Инде 2020 елда гран-при атынан килдем. Алла бирһә, берәй урын алырмын дип ышанам. Хәерле сәгатьтә, минең исемем Алтынгөл Бикташева. Мин Ханты-Манси автономиялы округының Халукая булам. Мин бәләкәй сактан сәхнәлә сыгыш яһарга яратам. Хмауга күсеп киткәндән һуң сәхнәне онытманым. Сит якта яшәһәм дә, мин башкорт мәдәниятен онытманым. Башкортлар бердәм булуын күрәтергә тырыштым. Алып Ханты-Манси автономия округынан туган Уралыма, Башкортстаныма, һиңә халкым, косак-косак сәламдар алып килдем. Хәерле көн, мин Эльвина Семенова, мин Бөрьян Халукая. Күптән хыялланган хыялым. Алдагы вакытта мин ошында катнашкан апайларга карап, үземне уларның урынына куеп, күз алдына килтерә торгайным. Аллага шөкер, минең хыялым тормышка ашты дип әйтәм. Россия кимәленә сыккас, мин үзем менән горурланам. Һәм шулай ук еңәү артыннан килдем инде, Алла бирһә. Мин Арсланова Лилия. Мин Казан Халукая, был конкурста Казан исемен яклаячакмын. Был конкурска минем белән атайым горурланһын дип килдем. Минем атайым Арсланов Айрат Нургали улы, Башкортстанда туып үсте, Кадыргыл авылында, Дәүләкән районы. Башкортстан Халукая дип булганы өчен менә ничектер күңелем тартты. Шулай ук башкорт киеменнән киенеп, минем бәләкәй сактан ук йөрихем килде, биихем килде. Менә хәзер инде монда без репетируем, шулай ук башкорт биюләрен, башкортса йырлайбыз. Менә шунысы миңа бик охшай.